Уян татар, борчылмасын әле әниләр, Әминә, сөю җыры, әйтер сүзем калды йөрәктә һәм бик күп башка танылган җырлар авторы ул. Һәрберсендә тирән мәгънә. Рафис Корбан шигырьләрендә милләт, ата-ана, туган як темалары зур урын алып тора. Халкын, чишмәләрен, авылын мактый ул. Биектау районы Кечебетаман авылында туа. Туган ягының табигате белән сокланган, аны кәгазьгә дә төшергән. Гомумән, бала чагында рәссам булырга хыялланган. Язучылык сәләте әнисеннән килгәндер мөгаен. Ул гел шигырь юллары белән сөйләшә торган булган. Шул Әлинең дәфтәре дә бар иде, теге үзенең кыз чагында шигырьләр язган. Шулар бер дәфтәргә җыелып барган булган. Без бала чакта кеш белән ул дәфтәрне җыртып бетердек. Без аны аңламаганбыз инде чагында. Мин инде шул мәктәптә укыган чагында 9 яшьләрдә теге класс җитәкчесе Фәнзия апа иде. Ул безгә шул балаларга бит шигырь яздыралар. Менә шулай итеп безгә дә шигырь яздырган иде. Мин инде шунда минем язган шигырьне ул яратып инде. Булган бит инде бу шигырь бит инде бу шагыйрь буласың син дип шулай канатландырып, шулай итеп иттем инде. Шигырьгә кирип иттем. Мәктәпне тәмамлауга Рафис Корбан Казан дәүләт университетының журналистика факультетына керә. Әдәбият белән чынлап танышуы шул вакытта Әллүки әдәби түгәрәгенә йөри. 1987 елда Буран кайда йоклый дигән беренче китабы дөнья күрә. Балалар өчен 30дан артык китап чыгара. Аның шигырьләре дәреслекләргә дә кертелгән. Рафис Корбан балалар психологиясын аңлап, белеп яза. Баллан тулы күбәләкләр, аклары бар, сарысы, ничек шәйкен алар. Бертатып карыйсы. Рафис Корбан балалар белән үз итеп сөйләшә, куркак булмаска өнди, ятында туган телгә хөрмәт, әхлак турында сөйли. Максаты сабыйларга милли тәрбия бирү. Бу темалар аның балалар өчен язган пьесаларында да чагылыш таба. Аның әсәрләрен Кариев, Курчак театрлары, Чаллы, Әлмәт, Уфа театрлары сәхнәләштерә. Мәктәп укучылары куя. Рафис Корбан турында тынгысыз кеше диләр, аның эшләгән урыннарын сана бетергесез. Хезмәт юлын Татарстан яшьләре газетасында башлый. Буада газетада дәвам итә. Автозаправкалар идарәсендә рәссам, аннан Татарстан радиосында, соңрак бехисап газет-журнал редакцияләрендә, Казан дәүләт Курчак театрында, Мәгариф нәшрияты, Татарстан китап нәшрияты. 2012 елдан Рафис Корбан Татарстан язучылар берлегенең рәисе булып та тора әле. Хәзерге вакытта Казан утлары журналында проза бүлеге мөхәррире. Мин бу эштән курыкмыйм, битен эшне җиңел башкарам. Теләк биреп эшләгәннән барысы да барып чыга. Кая эшләсәм дә миннән зарланмыйлар, мин күп эшләр алмаштырдым. Бер эштән дә теге бәреп чыгып китмәдем. Тормышны битен тирелендергә кирәк, менә шул тирелендерә. Шушкага килеп биттем. Рафис ул гаҗәеп кеше, менә ул битендә миңа кадәр рәис булып торды. Ул хәтта үзенә мактаулы грамота да алмаган икән шул рәис булган дәвердә. Рафис мен әйтәм, әйдә бер мизал бирик әле сиңа. Фидакар хезмәт өчен шунда. Oydu gerekli mi oydu? Senin nesi gerekse, mine kereler var tek nesi de gerekli. Senin mine şagir bularak tanıwың gerekli. Bundan 7 yıl элек ул Язучылар союзы рәисе булганда бүтән төрки дөньяның яшь язучыларын йыгайны. Шул сакырылган кунактар арасында мин дә бар идем. Рафис айга бик рәхмәтлебез. Шулай итеп төрле республикалардан язучыларды йыйып, дуслаштырганы өчен. Унан һуң әлбәттә без Казанга яшәргә килә башладык, безнең дуслар күбәеп китте. Аның иҗады банда кызыкны арткандан артты. Балалар өчен дә бик яхшы әсәрләр язып иченде. Дөем шигъриятеле аның хуплауга лаек. Һәм уның Башкортстан язучылары мында дуслыгы бик нык. Заманда безнең элекке Язучылар союзы рәисе Риф Тойгын менән алар дус булдылар. Һәм әлбәттә уларның ошо матур өлгөһе әдәбият тарафында дуслык безгә яшьләргә лә күсә. Рафис Корбан төрки халыкларының шигырьләрен татарчага тәрҗемә итә. Якут, балкар, кыргыз, чуаш, шулай ук рус, марый телләреннән тәрҗемә әсәрләре шактый. Үз вакытында кайберләрен дуслар җыры дигән китапка да туплаган. Тугандаш халыклар исә җавап итеп аның шигырьләрен үз телендә яңгырата. Шаттыктын гүйсү келсе, жадырап өңгө чыгат, бөлмөлөргө шаттык келсе, терезелер шарт ачылат. Рафис Корбан туры сүзле, уйлаганын кырт кисеп әйтә, 200ләнеп тормый. Бу хылкы үзенә дә авырлык китерә, ахырдан үкенгән чакларда була ди. Үзе ихлас, эшкерсез кеше ул. Яшь вакыттан иде бер күңел ярасы алган бул. Нәрсәдер бараны ул әйтеп бетерми. Аның ничектер ичендә нидер менә шушы ничек күңел ята.
аңа аның ине кылына тиргә ярамый. Ул менә сүз күтәрми, аннан соң ул кире кайтып төшә һәм ул аны оныта. Менә мин андый кешеләрне хөрмәт итәм. Алар белән миңа җиңел. Аның холкы нәкъ һава торышы кебек. Аның хәтта прогнозы да туры килми. Менә безнең бит синоптиклар әйтә, иртәгә яңгыр, берсекне буран. Аларныкы туры килергән, ләкин бер генә синоптиктар Рафис Кырбанның иртәгә нинди буласын әйтә алмый. Бүген ул ашык чырайлы, икенче көнне ачулы булырга мөмкин, өченче көнне үрти торган булырга мөмкин. Беркем уйламады. Менә ул алар шагыйре, зур прозаик булып, монументалист булыр дигән. Курбанов шушы әле ухаманда үзгәрештә. Хәтта иртәгә, менә бу аның иҗат кешесе. Иртәгә ул нинди булыр дип беркем әйтә алмый. Һәм Рафис Кырбанов белән дус булыр өчен бик күп дусларны югалтырга кирәк. Без анда дус. Соңгы елларда Рафис Кырбан романнар язучы буларак танылды. 4 роман, 2 повесть иҗат итә. Муса Җәлил турындагы Ватан дигән, шулай ук разведчик Исхак Әхмәров турындагы романнары басылып чыккан. Гомумән шәхесләр турында язарга тырыша. Язучылар союзында эшләгән вакытта шәхесләр турында романнар язасы иде дип, язучылар президенттан ни алып, грант алып, язучыларга 5 язучыга акчалар алып биргән идем. Анда язылдылар да. Инде ул чагында мин дә үзем дә уйлаган идем. Мин дә теге шул гранттан файдаланып язырга дип инде шул Җәлил турында. Минем теге анда идея минем шундый безнең теге күренекле татарларны, мәшһүр татарларны мәңгеләштерү исемнәрен халыкка кайтару. Алар бит ынтылып баралар. Әле алга табада Салих Сәйдәшев турында язылган яңа романы бар, аның безнең папкаларда ята, киләчәктә басылачак дип көтәбез, өметләнәбез. Әле моннан тышта бүген үзе әле язып ята торган романнары, хәтта Казан утларында гына түгел, менә Мәйдан журналында да аның җидегенчеләр турындагы романы чыгып килде узган елда. Бүген ул менә әйткәнемчә шул проза жанрында, роман жанрында бик иркенәеп эшли. 65 яшьлек юбилеена да томлыклар әзерләгән, шуларның берсе балаларга дигәне басылып та чыккан. Тәрҗемәләр һәм шигырь, җыр, пародия, поэмалар тупланган 2 китабы нәшриятта. Алга таба да планнар җитәрлек. Киләчәктә Солтан Габәши, Фатих Кәрим, Абдулла Алиш кебек шәхесләр турында да романнар язарга хыяллана. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.